Ошо көндәрдә Нукай авылында тууп үсеп, ошо авылда төпләнеп гомер итүсе Байгобеков Фәргать Хөснетдин улы үзенең күркәм юбилейын 60 яшен билдәләй. Ул 1961 елның 1 майында ишле гаиләле 5нче бала булып дөньяга килә. Юбилярыбыз бәләкәйдән бик уңган, тырыш, акыллы, ярдәмсыл булып үсә. Озак елдар совхозда комбайнер булып эшләй. Әсәебез менән иңгә-иң тирешеп, үз тырышлыктары менән матур, якты өй алып инделәр. Безнең кадерләребез бик тырыш, кура тултырып, мал туар, кош-корт асрайлар. Безне балаларын белем, тәрбия биреп, олы тормыш юлына аяк бастырдылар. Атай, 60 яшьлек юбилейың менән тәбрик итеп, ниләр генә теләһәк тә аз булыр төсле. Һиңә гомернең иң озынын, бәхеттәрнең иң зурын, шатлыктарның иң олыһын юллайбыз. Якты ал таңдар, зәңгәр күктәр һинең күңелеңдә һәр сак яктыртһын, балкытып торһын. Безнең өчен терәк һәм таяныс булып, әсәебез менән бергә, кулга-кул тотынышып, озын-озак елдар яшәргә ятһын. Ошо матур көндә мең рәхмәттәр әйтеп, һезнең алдыгызда баш иябез, атай, әсәй. Йөзләрегез бүгенгеләй балкып торһын, кайгы-хәсрәт күрмәй, балаларыгызның, ейәндәрегезнең изгелекләрен күреп, тик шатлыкта яшәргә Ходай насыйп итһен. Кутлы булһын туган көнең, нурдар сәсһен һәр сак йөзең. Кайгы-хәсрәт күрмәй, бәхет менән үтһен һәр бер килер көнең. Рәхмәт атай һиңә, мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгылар хис күрмә. Ходай олылаһын үзеңдә. Атай, һинең кеүек юк хис бер кем. Бала янле, изге күңелле. Кояш кеүек әсәй берәү булһа, һин дә безгә шундай кадерле. Иң изге теләктәр менән кызларың Фиделия, Лилия, кияүең Илдар, ияндәрең Айдар, Арсын. Хөрмәтле Фәргать Хөснетдин улы, якын кешеләрегезнең ихлас күңелдән язылган тәбрикләү сәламен моңлы йырга кушып юллайбыз. Юбилейгыз тик изге хәбәрдар, бәхетле мизгелләр, имен көндәр алып килһен. Бармы икән җир йөзендә биземен, яхшылыкны синең үлчәрлек, синнән күчкән яшәү кеше әти, мең дарьяны җырлап кичәрлек. Өебезнең үзәге син әти, гаиләбезнең йөрәге син әти, барыбызның теләге син әти, язмышыбыз бүләге син әти. Өебезнең үзәге син әти, гаиләбезнең йөрәге син әти, барыбызның теләге син әти, язмышыбыз бүләге син әти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге син әти, гаиләбезнең йөрәге син әти, барыбызның теләге син әти, язмышыбыз бүләге син әти. Өебезнең үзәге син әти, гаиләбезнең йөрәге син әти, барыбызның теләге син әти, язмышыбыз бүләге син әти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәт.
Язмышыбыз бүләге синә